Йорт подъездына урнашкан кибет янына халык җыелган. Милиция белән скорый машиналары да туктап тора. Кызыксыну канда бит. Үтеп барышлый мин дә башымны халык арасына тыктым. Бөтен җирдә шартлаталар. Әллә берәр теракт булганмы, мин әйтәм. Ул арада подъезддан носилкага салып кемнедер алып чыгучылар күренде. Имәнеп киттем. Алар яныннан узганда носилкадагы җансыз гәүдәнең йөзенә карадым. Шешенгән, тырмалган, түк баскан битне танырга теләп бактым. Таныш кебек тоелды. Мескен, язмыш дигән шушы хәлгә төшәр кеше идемени. Менә аракын ишәтә. Причем монда аракы? Хатыны үлгәч эштән чыкты ул. Апасы фатирын тартып алды бит, дип җыелган кешенең һәр кайсы вакыйганы үзенчә бәяләде. Көзге төндә чит подъездга кирип, баскыч култыксасына асылынып үзенә кул салган бомжның исемен дә алардан ишеттем. Менә нигә йөзе таныш тоелган икән. Элек бер йортта яшәгән идек Иван белән. Завод цехларының берсендә эшли, мактаулы эшче, пөхтә чиста мөлаем ир. Очраганда һәр чак исәнләшә, кешеләргә ягымлы иде. Иван турында ул чагында апасы Машадан ишетеп белгән идем. Иске йортның ишек алды бала-чага белән тулы, бар да бер-берсен беләләр. Кичләрен балалар уйнаганда без әниләр эскәмияләргә таралып кич утыра гап кыра торган идек. Иван минем энем. Әти әни үлгәч икәү генә калдык, бик ярдәмчел булды. Бер заводта эшлибез, мактап торалар аны, хезмәт хакы әйбәт, пенсиядә ала, Чечняда булды ул, яра алып кайтты. Инвалидлыгы да бар. Тик үз сүзле, тыңламый мине. Тәки тора шул жүләре белән. Бөтен тапканын шуңа тота. Миңа тамызмый хәзер бик. Киемен, алка йөзеген, тәмле әйберем, барын да шуңа, шул кара йөзгә. Машаның ачуын чыгаручы чечен кызы Марика булып чыкты. Иван чечен сугышында катнашкан. Кире туган ягына кайткан чакта юлында очратып, зур гаиләдән бер үзе исән калып, күп җәфалар күргән аш ялангач Мариканы жәлләп үзе белән алган. Үзенең илен җимергән, туганнарын харап итеп, йортсыз-җирсез калдырган бу солдатның ни рәвешле якын итә алгандыр кызның йөрәге. Монысы безгә сер булып кала. Әмма яшьләр килешкәннәр, бер-берсенә тарту көче үчлектән рәнҗүләрдән зуррак булгандыр. Иван белән Марика өйләнешеп яши башлаганнар. Кичләрен кулга-кул тотышып йөргәннәрен күреп, нинди матур яшиләр. Мәхәббәт ярамыйга карамый, сугыш кырында да кабына ала икән дип, артларыннан сокланып карап кала идем. Тик бар да алда гөл булмаган икән шул. Чечняда күргән сугыш хәвефеннәнме, туганнарын югалту кайгысыннанмы, бәлки нәсел чире булгандыр. Марика акылга җиңеләя башлады. Җитмәсә, авырга узган булган. Мариканы күрсәтмәгән врачы калмады Иванның. Барысы беравыздан. Алга таба хәле катлауланырга, психик авыруы көчәергә мөмкин. Баланы алдыру мөһим дисәләр дә, Иван тыңламаган. Яраткан кешесе карынында яралган беренче нарасыйларын тумас бурын юк итәргә көч тапмагандыр. Аны да аңлап була. Бала табар чагы җиткәнче кулыннан тотып җитәкләп йөрде Иван хатынын. Шибәрлеге кычкырып торган, озын кара чәчле, зур коңгырт күзле Марика гына ана булу бәхетен татырлыкта, иренең кадер-хөрмәтен бәяләрлек тә хәлдә түгел иде инде. Теләсә кем янына барып, үз телендә нидер сөйли башлый, я күзгә карап туктап кала да, бер сүз дәшми карап тора. Ә күзләрендә аң да, нур да юк. Ходаем, язма күрсәтмә, акылыңны алганчы гомереңне алсын икән. Туарга җиткән корсаклы хатынның кайчак ишек алдындагы балалар кымлыгында җәелеп утырып, шыр-шыр үз алдына көлеп, фигуралар әвәләп уйнавы коточкыч күренеш иде. Иван күрми калса, теләсә кая чыгып киткәне, милиция белән эзләгән чакларда булды Мариканы. Балалары туганчы да, кыз бәбәй белән хатынын өйләренә алып кайткач та сыгылмады әле Иван. Эшеннән ял алып, кызын да, бала өммәтенә төшкән Мариканы да үзе карады. Бала арбасын алдан этеп, беләгенә асылынган Мариканы арттан сүрәп, кибеткә, базарга барганын, гаиләсен кайбер әче сүзле, яман күзле бәндәләрдән ничек яклаганын ишетеп, күреп тордык. Иванның язмышын дошманыңа теләрлек түгел. Яшь баланың керен юып, төнлә торып ашатып, ширләгәндә дәвалап,
Берни аңламаган хатынын да түземлек белән тәрбияләргә каян көч алгандыр бу ир, бер Ходай белә. Кызларына 8 ай тулгач, Марика юкка чыкты. Иван ипигә барган арада ишекләрен ачып бишектәге сабыен ялгыз калдырып чыгып киткән. Шул китүдән гаип булды. Иван баласын апасына калдырып, көн-төн хатынын эзләде. Бүтән басу кырларны, урман, су буйларын айкадылар. Табылмады Шешен кызы. Бер ай узды дигәндә, ниһаять, олы елга буеннан җәберләп, вәхшиләрчә көчләп үтерелгән Мариканың мәетен табып алдылар. Ахыры шушы буласын белдем. Күпме әйттем, жүләрләр йортына илт, баласын таптырма дидем. Тыңламады. Менә баш күтәрми ишә үзе хәзер. Бу имгәкне миңа ташлады. Жүләр хатын кайгысы барында оныттырды. Эшкә йөрми, егылып ишә. Ә миңа ни, үз гаиләм бар. Чисты җафа булдылар, дип Марика кызы яткан арбаны җене белән селкетә, бер жәлләү сүзе кыстырмыйча гел Иванны сүкте Маша. Энеңнең баласын опекунлыкка ал да, акча да, фатиры да сиңа булыр. Эшә баланы карамый дип, ата хукукыннан мәхрүм иттерергә кирәк, дип Машага акыл өйрәтүче дә табылган. Тегесе энем дип тормады, шулай итте дә. Инде кайгыдан айнып, бала өчен җаваплылык аңына китергәч, Иван кызын үзе тәрбияләргә теләсә дә, апасы баланы аңа бирмәде. Нинди үчлек белән шулай эшләгәндер, кеше гаиләсен кем белсен. Бала хакына яшәргә кирәклеге Иван өчен дә аракы төбенә батмаска тотка булыр иде, тик Маша компромисска бармады. Сутлашып беттеләр, анда да билгеле эшен югалткан, еш исерек күренгән, аталар хокукы булмаган Иванга түгел, гаиләсе, даими креме булган Машага шандылар. Шулай итеп, Иван хатынын, баласын, соңрак фатирында югалтты. Фатиры өчен зур бурычы җыелгач, эшә, алкашлар җыеп ята дип, аны өеннән дә куганнар. Үз ишеге төбенә терәлеп утырып йоклаган Иванны күреп, ник кирип ятмыйсың диюмә, Маша йозакларны алыштырган, квартирантлар керткән. Ачкычлар сорап барган сайын исереп тавыш чыгара дип, мине милициягә яба, баланы да күрсәтми дигәнен хәтерлим. История печальная, подземный переход. Народу привокзальному мальчишечка поет. Названия не русские ветра. Глаза у парня грустные, чеченская война. Такая вот история, отдельная судьба. Ненужная Виктория, забытая война. Печальная история, отдельная судьба. Ненужная Виктория, забытая война. Шушы хәлләрдән соң Иван тәмам кешелектән чыгып туктаусыз эшә башлады. Чүплекләрдә кайзланып, бакча ширкәтләрендә, подъездларда кунып йөргән, бомжда элекке янып торган ирнең төсе дә калмаган иде инде. Бу йорттан күчеп киткәнебезгә дә байтак. Иван инде күптән истән чыккан иде. Үз кешесенә кирәкмәгән читләргә кирәкме? Үле гәүдәсен генә күрергә язган икән. Ниһаять, түземе төкәнгәндер. Чит йортның подъездына кереп, үз-үзенә кул салган мескен. Нинди аяныч язмыш, үкенечле үлем. Кан кыйгыч сугышлардан исән кайтып, үз илендә бер кирәксез бәндәгә әверелгән шәфкатьсезлек шаһитеме син, Иван, язмыш корбанымы, аяусыз язмышының корбанына әйләнгән иргә, теге дөньяда булса да, җаның тынычлык тапсын инде дип теләдем. Sevgim qarıydı, mehrim arıydı, afsus.